Hörmətli tamaşaçılar, şunday pozitiv, yaxşı, көтәренке кайф дулкыннарында ТТ Милли премия 2020 тантанасы дәвам итә. Залдагы атмосфераны сүзләр белән җиткерәк түгел дусларым. Шулкадәр рәхәт, шулкадәр күңелле, шулкадәр дәртле энергетика монда. Алга була барасы, әле безгә бу тормышта алга барасы. Безнең иҗат юлыбыз шын мәгънәсендә Башкортстанда башланып китте. Ләкин инде аның тамырлары еракка китә. Татарстанда кавышып, гаиләбезне анда корып, беренче балабызны анда табуга карамастан, без вакыт кушуы буенча Башкортстанга кайттык. Үз заманында дип әйтик, иҗат эшебезне шушында башлап җибәрдек, ныклап, һәм аннары инде тәҗрибә туплагач, әкренләп менә яңадан Казан безне үзенә чакырып кайтарды. Бүгенге көндә иҗат дөньясында нәкъ менә башкалабыз Казанда кайныйбыз. Шулай зур идеялар белән глобаль планнар корып, Алла бирсә, инде барысы да чынга ашыр дигән өметләр белән без Казанга күченеп, чынлап иҗат белән шөгыльләнә башладык. Иҗаттан башка, әле бит әле бөтен кешегә дә үз-үзен башка яктан да сынап караган индер ачылышлар табырга мөмкинлек, бу даим вакытлар буенча тагын нәрсә белән шөгыльләнәсез сез? Иҗаттан башка. Роза, бүгенге көндә, мәсәлән, шәхсән минем үземнең иҗаттан башка зур эшем балаларымны карау белән шөгыльләнәм. Әле безнең 3 балабыз бар. Бәләкәй безгә дә 1 яшьтә 9 ай. Шуңа күрә безгә иҗатта эшләргә дә, гаиләдә эшләргә дә минем вакытым җитәрлек. Минем төп эшем әлегә шул. Эльмира үзенекен сөйләп бетер. Мин инде иҗаттан тыш дип әйтик инде, аерым үземнең эшем бар. Мин сату өлкәсендә эшлим. Бу сату өлкәсендә 2005 елдан бирле хезмәт куям. Миңа бу өлкә бик ошый, кешеләр белән аралашу, кешеләргә нәрсәдер булса тәкъдим итү, алар белән берникадәр зур елларга, киләсе елларга без инде зур договорлар төзеп, контрактлар төзеп, алар белән ниндидер идеяларын тормышка ашыру үзенчә кызыклы бер дөнья дип әйтик. Җырла дуска, җырла туктама, тормышларда җырдай булыр тату яшәсәк алда. Дуслар, сәхнә артында безгә монда рәхәт күңелле. Сәхнәдә безнең инде артистларыбыз чыгыш ясый, сәхнә артында шулай артистларыбыз без рәхәтләнеп күңелләшәбез. Шәп бит кайфләр Искәндәр. Шәп, хөрмәтле тамашачылар, әлеге вакытта яшьләр мәдәният сарае шартлап бара, нисен дигәндә шул тиклем энергетика. Тамашачылар һәм дә инде береннән-бере шәп артистлар белән катнашлыгында бунамын дигән концерт бара. Илләр тыныч туган як мул моңга тартыла күңел. Җырла әле, җырла дуска, җырла туктама. Айдар Акипов өчен ТТ Милли премия нәрсә ул? Әйдәгез, мин рәхмәт сүзләреннән башласам килә инде. Чынлап та бик зур рәхмәт безне хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен. Туган тел телеканалына безнең клипларны тамашачыларга җиткергәнегез өчен без чынлап та бик шатбыз. Без бу көнне чынлап та күп көттек һәм шатлык белән килдек. ТТ премия ниндәдер булса артист кешегә нәтиҗә әйбәт ясау көннәрнең берсе. Шуңа күрә Аллага шөкер, нәтиҗәләребез яхшы статуэтка алырлык булгач. Шуңа бик зур рәхмәт. Үз юлымның ят ярларга илтмәсен беләмен мин. Төрле чаклар булыр әле, юлларым озын әле. Чит ятларга сер бирү юк үземнең юлым әле. Төрле чаклар булыр әле, юлларым озын әле. Чит ятларга сер бирү юк үземнең юлым әле. Yüreğini tınışlatıp, süygenlerge tapşırıp. Әлегесе вакытта ничә җыр иҗат иттегез? Гомумән, җырлау белән әле сез сау булашырга уйламыйсызмы киләчәктә дә шулай үзегезнең моңнарыгыз белән дәвам халыкны куандырырга тырышасызмы? Җырларны җырлыйм, үзем язам. Хәзер менә бүген җырлаган җырымның шигырында үзем яздым, музыкасында үзем яздым. Бу күңелдән чыккач нишләтәсең инде? Кайсы вакытта ул сезнең күңелегездән чыга икән? Үзем дә белмим. Ничектер менә яңгырлы вакыттамы, кояшлы көннәрнеме, ниндидер хәл, ниндидер хисләр кичергәндәме? Аның вакыты юк, аның үзе менә шул нишләптер белмим. Үзеннән үзе иҗат чишмәсе ташып чыга да җырлар туа. Ә менә уйдан, күңелдән чыга. Сезгә инде без әлбәттә җырларыгызның саны артуын һәм инде аларны башкаручылар артуын да теләп, иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Табылган ярымны, бәхетле чагымны, язмышны күзәтеп баралар. Табылган ярымны, бәхетле чагымны.
Язмышны күзәтеп баралар. Популяр жыршы, танылган уста алып баручы, талантлы Илшат Япаров сезнең каршыгызда һәм инде ничәнче статуэткасы белән? Менә әле генә үзем дә уйлап торам, әллә 4нче, әллә 3нче инде онытылган әйе. Ничек итеп саклыйсың, кайда куясың? Булар барысы да безнең дә сервантта торып торалар әйме. Һәм инде икесен авылга алып кайттым. 3нче була, 3нче статуэтка минем, 3нче статуэткам. Бик шатман. 2020 бик матур ТТ милли премиясы. Менә рәхәт. Бүген вообще шундый рәхәт көн. Бүген әйе бик сагындыртылган әйме, сәхнә арты атмосферасы да, залдагы атмосферада. Ишат, менә син алып баручы җырчы булмасаң, гомумән кем булыр икән тормышта? Мин үземә бу сорауны биргән бар. Мин булыр идем дип уйлыйм, мин пешерергә яратам. Син юкка гына татлы тел алып бармыйсың икән? Мин пешерергә яратам. Минем үземнең ресторан булыр иде. Һәм инде шул ресторанда мин башта шеф булып поварга укыр идем, соңыннан үземнең ресторанны ачып, шунда халыкны шулай үземнең тәмле ризыкларым белән сөендерерим дип уйлыйм мин. Менә бит, бәлки киләчәктә ул максатларга да ирешерсең. Кайсы яшеңә кайтып, син тормышыңны кире үзгәртеп җибәрер. Аның турында уйлаганың бармы? Ничә яшеңә кайтып син кнопкага басып, башкача яши башлар. Менә аның турында уйлаган бар. Мөмкинме? Әйтмим. Синең бу сорауга җавабың бар, димәк. Мин төрлечә уйлыйм. Мен әйтәм, шул вакытта менә шулай эшләгән булсак, шулай булыр да, булай эшләгән булсак, булай булыр дип уйлыйм мин аны. Икенче яктан, мин әлеге тормышыма канәгать, барысы Аллага шөкер. Әйме. Тормыш иптәшем бар, кызым бар, әйме. Һаман Аллага шөкер җырлап йөрибез. Туган тел телеканалы бар, дусларыбыз бар. Без шуның белән канәгать. Илләр тыныч булсын. Исән сау булыйк, сау сәламәт булыйк. Китергән мәхәббәт, шәшәкле сөюең гомерлек. Шәшәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары сезнең каршыгызда яшь, ягымлы, талантлы җырчы Зарина Асылкаева. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Ничек хәлләр менә чыгышыгыз белән бүген сез канәгатьме? Һәм инде менә сез, мин беләм, беренче тапкыр әйме ТТ милли премия тантанасында катнашып, беренче статуэткагыз белән дә сезне котлыйм. Нинди хисләр кичерәсез? Мин бик шат, минем иҗатымны яраткан өчен бик зур рәхмәт. Туган тел телеканалына бик зур рәхмәт. Туган тел җир шарын әйләнә. Туган тел һәр йортта. Татар һәм башкорт телләрендә. Тәүлек әйләнәсенә эшләүче беренче музыкаль телеканал. Туган тел телеканалының ТТ милли премия 2020 тантанасы шаулап, гөрләп бара, дусларымдагы атмосфера шундый искиткеч рәхәт, шундый күтәренке кайф. Залдагы тамашачылар шул хәтлек зарыгып сагынып көткәннәр бу концертны. Сәхнәдә дә, залда да просто атмосфера мега мощно, дусларым. Хөрмәтле тамашачылар, безнең Башкортстан халкы бик сагынып, бик зарыгып көтте нәкъ шушы җырчының чыгышын. Бүгенге безнең Туган тел телеканалының ТТ милли премия тантанасында сез яраткан, без яраткан Иркә менә шушы төркемне әйме. Булар бит инде нык төркем, булар көчле төркем, булар бит инде безнең Хания апаның төркеме. Тотуы ничегрәк ул? Ничек син моны булдырасың? Белмим шул, әйдәгез бу сорауны егетләргә бирик, менә Илфарга бирик.
Ничек Беркемдә безнең төркемдә беркемдә бер-беребезне тотмыйбыз. Без һәрвакыт очрашсак та, гастрольләр вакытында да без һәрвакыт сөйләшәбез. Ничек тә булса тамашачын тагын тамашачының күңелен күтәрү турында кеше сөйләмибез. Ниндидер планнар кырмыйбыз да, талашмыйбыз, сугышмыйбыз. Без бары тик эш турында гына сөйләшәбез, сәнгать турында, ниндидер яңа проектлар турында сөйләшәбез, планнар кырабыз. Шуңа күрә әлегә безнең теге тотып тору дигән нәрсә башыма да килгәне юк. Ничектер без белән шулай Монда беркемдә башта түгел, монда беркемдә муенда түгел, без бөтенебез монда баш, бөтенебез муен, шуңа күрә бөтенебез бер тигез, шуңа күрә менә шул атмосфера булганга күрә бәлки без бер-беребезне аңлап эшлибездер. Рәхмәт. Иркә, менә сезнең үзегезнең шушы сәнгатьтән, иҗаттан башка яратып башкарган хоббиларыгыз, эшләрегез бармы? Гомумән нәрсә эшләргә яратасыз тормышта? Хоббилар дип әйтәм, күбалар санап китә калсаң, ну күбрәк инде нинди эш булса да балалар белән, гаиләм белән, тормыш иптәшем Артур белән нәрсә эшләсәк тә шул инде теге хобби түгел, яраткан эшемә әйләнеп бара. Чөнки гастрольләр, концертлар күп, шул хәлек сагынабыз. Төркемем дә шулай, аларның һәрберсе өйләнгән, һәрберсе гаиләле. Алар да шулай ук балаларын, тормыш иптәшләрен, хатыннарын сагынып кайталар. Менә лыжыга чыгабызмы без? Без башка боулингка барабызмы? Тагын урамда просто так йөрибезме? Менә шул әйберләр белән яшибез. Рәхмәт. Һәм инде тагы да бер сорау. Сезнең өчен ихласлык нәрсә ул? Ихласлык минем өчен икейүзле булмау, алдамау. Иң мөһиме икейүзле булмаска кирәк һәм алдакчы булмаска кирәк. Менә шуларны, шул әйберләр хәтта берничәсе генә булса, шул икесе генә хәтта булса да кешеләр менә инде ул ихласлык дигән сүздер дип уйлыйм. Мине оныттың, үз алдың, бөтенләй югалдың, үз алдың. Мин бер үдем калдым, нигә миннән шулай үз алдың. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең каршыгызда популяр җырчы, Башкорт дәүләт филармониясының солисты, алай гына да түгел, минем хезмәттәшем Туган тел телеканалының татлы тел алып баручысы Искәндәр Газизов. Аллага шөкер, хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар, хәерле сәгатьтә Роза. Хәерле, бик Аллага шөкер. Ушыймы сиңа бүгенге атмосфера шәбәйме? Китмәле шәп кенә дип әйтү, монда аз булыр төсле тоела миңа нисен дигәндә шул тиклем энергетик менә сәхнәгә сыкканда тамашачыларның шул тиклем концертта хагынуы әллә кайдан инде бер көлеп тора, хәтта кул сабыдарыннан, хәтта биеп утыралар инде. Гомумән, Туган тел телеканалы һәм Випарт тәкъдим иткән концертлар улар һәр вакытта матур, шундый көчле энергетик менә үтә Роза. Рәхмәт. Синең дә җавапларың һәрвакыт шундый әзер, күтәренке, позитив вибрациялар дип әйтергә кирәк инде. Хәзер бик тә бит инде модны шул сүзне әйтү, әйме? Ул инде димәк вибрация аңлатып китәм дуслар, ул инде һәрвакыт шундый күтәренке, югары, позитив дулкыннарда. Әлбәттә. Искәндәр, менә син күңелең төшкәндә нәрсәләр эшлисең? Күңел төшкән вакыттар була, әлбәттә, шул тиклем тегел көлеп, шатланып кына йөри булмай бит инде, тормыш булгасы була төрле хәлдәр. Вакытлыса булһын, була авыр мәлдәр дигән йырдан эдик әйтеп үтәһем килә. Тормыштан инде генә авырлыктар булмаһын, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле тамашачылар, үҙеңде күтәрә белергә кирәк. Тормыш дәвам итә, гомер дәвам итә, гомер үҙебез белеп торабыз, аккан һау тиз генә үтеп китә, шуңа күрә инде нинди генә авыр минуттар осрамаһын. Һәр бер вакытта үҙебезне күтәрә белергә кирәк, үҙебезнең кәефте күтәрә белергә кирәк, нисен дигәндә тормыш дәвам итә. Бер ердә тукталып калырга ярамый дигән девизда яшәйм һәр вакытта. Шулай нәкъ мин дә синең һәрбер сүзең белән өтерең ноктаң белән килешәм, Искәндәр. Татлы тел тапшыруының алып баручысы буларак син әзерләргә өйдә яратасыңмы? Аллага шөкер, беренчедән улы рәхмәтемне әйтеп үтәһем килә. Туган тел телеканалының генераль директоры, якын достарыбызның бере Азат Галинур Вахитовка улы рәхмәтемне әйтеп үтәһем килә. Менә көтмәгәндә шундай эш тапшырып куйдылар дип әйтәйек миңа. Тапшырып дип инде мин үдем әле бик электән охшай алып бару һөнәре дип әйтәйек. Без инде Гастархан Дугас продюсерлыгында беләһең бит инде Земфира Байбулдина менә бик күп җирләрдә гастрольләрдә йөренек шакыра инде. Электән алып бараһым килде. Ул Юлдаш радионда ла эшләһә килде. Унда ла сакралар. Аллага шөкер, бәлкем унда ла эшкә керәбез. Шакыра инде мин бик шатланам.
Әзірлейін бітеген сұрауыңа, сыныпта егет кішіге 70 түрлі hünerді ал, Роза, егет кіші ашар қалай әзірлей білерге тейіш, ұтынын да яра білерге тейіш, ейі тәбесенін де саба білерге тейіш. Мына мен енді өдім ауыл егеттері бұларақ, Аллаға шүкір бір іштен де қорқмайым. Дейсін дегенде біз ауылда туып өстік, шөкірі керек екен тракторына отырып сығып кетем, керек екен бісенін сабам, керек екен ұтынын ярам шөкірі енді. Біз ауылдың шәп егеттері. Ауыл меші, бала шағым түсі, үстем отын яна оты, қызыл көмір түшті. Икмек салды маша қызы деп, жылы үйде юқла қызы деп, әнкей келіп көрір түслі. Hürmetli tamaşaçılar, sizin qarşınızda şulayaq legendar şəxslərimizin birisi, özümnün iksiz hürmet etken, ilham alıp yaşagan bizim populyar jırlar avtoru. Olayğına da tövür hazır Başqırstanımızın xalq artisti Zifа Nagayeva. Hayırlı kişiler sizge. Qaynar sələm yollayım bütün kollegalarıma, Tuğan Til kanalının xizmətdaşlarıma, həm əlbəttə yaratqan televizor qarawçılarımızga. Şınapta Zifа апа, sizni şın көңілден құтлап үтәсібіз келер, шылай көптен түгіл генә бит инде сезгә президентыбыз үзе шәхсән халык исеме дигән исем тапшырды. Башкортстанның халык артисты һәм безнең Зифа апа эреләнеп китмәдегезме? Эреләнеп китмәдем, шул ук Зифа Нагаеваны йөртәм. Ул миңа яры бирим, мин аңа яры бирим. Ул нинди генә дәрәҗәләргә күтәрелсәң дә, иң беренче халык биргән исем бар бит инде ул. Шул халык ясаган Зифа Нагаева, Зифа Валиевнадан Зифа Нагаевага әйләнгән. Әмма ләкин бик тулкынландым һәм бик зур җаваплылык итеп күтәрдем. Ул бит беләсеңме Роза, ул халыктан бер туган җиреңдә, туган илеңдә тир түгеп, хезмәт итеп тырыш елларыңны үткәреп, хаклы ялга чыкканда, шул хәтлек биеклектә, илһамлы иҗатың белән сөенеп яшәгәндә, көтмәгәндә кояш чыккан кебек булды Башкортстанымның. Минем өчен булган балкыган таңы кебек булды. Ради Фаридчка, bütün хөкүмәт каршында булган җитәкчеләребезгә, шушы bütün Зифа Нагаевны булдырган Шәрык радиосына, Юлдаш радиосына һәм бүгенге көндә гүрләп бергә эшләгән сезнең белән Туган Тел каналына, телевизор караучыларыма, радио тыңлаучыларыма чиксез рәхмәтләрем. Ә менә Зифа апа, мин беләм сез дөрес яшәү рәвеше алып барасыз, әйме? Гомумән бик тәвәккәл һәм батыр кешесез. Бармы әле сезнең менә үзегез алдыгызга куйган ирешмәгән бер максатыгыз? Спорт төреме ул, я булмаса бүтән өлкәдәнме? Сез әле менә куркасыз аны булдырырга? Минем куркканым руль артына утыру иде. Мин инде иртәдән йөгерүемне туктатканым юк. Ничек кенә булмасын тырышам, калдырмыйм бер кайда да. Җәй буена мин иртә яздан көзгә кадәрле, караңгы көзгә кадәрле велосипедта йөрим. Мин аны мактанырдан түгел, аның мин файдасын бик күрәм. Һәм азазлап ашап, менә бу күлмәкләр калынайып китсәң берсе дә сыймаганлыкны беләмен. Шуңа күрә үзеңне тотарга кирәк. Шама белән барысы да. Бу яшьтә дуслар барысы да шама белән. Һәм менә шул 6 ел руль артында утырып, зур максатымны тормышка ашырдым. Аны да мин теге әллә кем булып руль артында утырырган икәнне аңлар өчен түгел, кирәк икәнен аңлап, иптәшем чыгып китә концертлар буенча, эшләр буенча һәм миңа йөрергә кирәк була. Шуңа күрә киләчәктә иң зур максатым әлеге дә баягы кирәк була алсам иде. Мөмкин кадәрле озаграк. Сезгә хөрмәтле телевизор караучыларым, балаларыма, гаиләмә, якыннарыма, туганнарыма кирәк була торган кеше булсам иде, һәм җыр бер вакытта да миннән аерылмасын иде. Һәр бер заманның үз җыры бар диләр. Әлгә кадәрлек үзгәрешләр күп булган заманнарның һәр берсенә яраклаша килде җырларым. Алымнарына яраклаша килдем. Артта калмадым. Киләчәктә дә шулай заман нинди генә булуга карамастан җыр икмәк белән бер рәттән җырда кирәк диләр. Шуннан аермасын Ходай Тәгалә. Рәхмәт зур итеп, син әлбәттә килә. Әниең белән берлектә минем иң яраткан радио тыңлаучыларымның берсе була торган идең. Менә дуслар, үзегез күреп, ишетеп торасыз. Туган Тел телеканалының ТТ милли премия 2020 тантанасы шул тиклем кызу, рәхәт һәм матур күңелле бара. Бу бәйрәм атмосферасын сезгә дә инде без әлбәттә бүләк итәбез, тапшырабыз, кабул итеп алыгыз дуслар. ТТ милли премия Туган Тел телеканалы 2020. Сизем күрән, аңлыйм белән, йөрәгеңне яргалама. Туган Тел телеканалының сыр итеп кенә тапшыруын тамашачылары сезнең каршыгызда.
Хатын кызлар мәхәббәтен миңа калса, иң бөек баллар буенча яулашы Анвар Нургалиев, чөнки әле дә менә дуслар без монда басып торабыз шышыкырындаймы? Тирә-юньдә кызлар, алар шуха тизрәк аның янына басасы килә. Тизрәк фотога төшәсе килә. Сезгә инде хәзер тегәнне сакшы белән йөрергә кирәк, Анвар абый. Менә бит алмас шуңа күрә минем кырда йөри бит гел. Гомумән ничек хәлләр, ничек кәефләр? Ай Роза, вообще менә бүген концертка килгәч настроениелар күтәрелде. Концертлар күптән булмады бит инде. Минем алай планда да юк, яңа елга илгем шыгырга. Ну менә бүген килү минем өчен бик зур бәйрәм. Чынлап та сәхнәнең шул энергетикасын просто минем кулда булса, там бер икътисад җырлары. Ой, Алла берсе насыйп булсын. Гомумән нәрсәләр белән шөгыльләндегез? Шушы зур ара вакыт ишендә. Ну, җырлар шәдек, җырлар яздырдык. Даже урысча бер җыр яздырдым даже. Күрдек, һәм инде ул бик тә күп тамашачыларга ошады шикелле. Ае, күбесен, ну, в основном монда положительный ниләр отзывлар, ну, тотар урыс була алмый бит инде. Бары әзрәк ниләр бар. Ул Дима гына урыска әйләнеп бетте хәзер. Дуслар, бу безнең операторыбыз Дима Ерулин турында сүз бара. Сез күрәсезме, күп халык монда хәсен янәшәгә басты. Һәм сезгә тагын теге дулкынга кереп җаваплар да бирә кирәк, әйме? Шундай җитдирәк сорау бирәсе килә. Сезнең эстрадада якын дусларыгыз гомумән бармы? Бар. Дуслык бармы эстрадада? Булырга мөмкин. Әгәр дә сезнең шундай мөмкинчелек булса, бүген берәр илдә яши башларга, кайсы илне сойлар идегез? Башкортстан. Сез тугры Башкортстанга. Ае. Ярый. Әлшәй районына. Рәхмәт җавапларыгыз өчен без инде сезне хөрмәт итеп, яратып, уңышлар теләп, сау сәламәт булыгыз дибез. Рәхмәт. Hörmətli tamaşaçılar, sizin qarşınızda özü şunday bələkəş, özü hər vaxt şunday şibər, yağımlı, talantlı, gözəl, Əhmədova, xeyirli kişlər gözəl. Xeyirli kiş. Чыгышыңны бик матур гына тамамладың. Гомумән, син хәзер бик сирәк күренәсең. Нәрсә белән бәйле икән бу? Әллә инде бик сирәк, бөтенебез дә бик сирәк күренәбез буга инде ул концертлар булмагач, пандемия вакытында ничектер рәхәтләнеп китеп концертлар эшләп булмагач, покага без шулай туктап торабыз. Ну, яңа җырлар эшлибез. Яңа җырларны яңа сезонга менә шулай туплап торабыз покага. Шуның белән бәйледер. Нәрсәләр белән шөгыльләндең менә? Вакыт күп булды бит инде, ял итү вакыты, ниндидер фикерләр, ниндидер карарлар кабул итү вакыты булды бу. Берә тормышыңда үзеңне башка яктан ачтыңмы бу вакытта? Башка яктан ачтым дип, минем башка шундый уйлар киләдер. Сәхнәдән китәрмен дә бүтән эш белән шөгыльләнермен дип, шөгыльләнермен әле дип. Ну, бу пандемия шул кадәр минем сәхнәне яратканны белдерде. Хәзер ничек дип әйтим, җырламыйча сәхнәсез яшап булмый. Мин шуны аңладым. Эшлисем килә, шундый көч алып, руслар әйтмешләр, полный сил эшлисем килә, Алла берсә. Нидер эшләнмәгән концертларымны, нидер җырламаган җырларымны җырлап, менә шундый әйдәм бит, күңелемне биреп эшлисем килә. Синең шундый менә сөйләвеңдәме, сәхнәдәге чыгышыңда шундый менә җитез җиренә җиткән. Сизәйме? Тормышта син менә көнеңне ничек уздырасың? Ничәдә торасың син? Әйтә үзеңнең менә бер көнеңнең графигын тиздән сөйләп китәбез тамашачыларга. График минем баладан зависит инде. Бала ничәдә тора, мин дә шунда торам дигән. 7дә торса 7дә торабыз, 8дә торса 8дә торабыз. Шуңа ул ничек торабыз да шулай торабыз диясем килә. Шуңа, ну, ирдән торабыз, нәрсәдән башлыйбыз? Дөрес тукланудан башлыйсыңмы? Әйе, шуннан да башта инде су эчәм. Суны булай гына эчмим, төрле шундый коллаген дибез бит, коллаген эчәм инде. Аннан ашыйм, рәхәтләнеп шулай завтрак итеп, шулай әвеш-тәвеш килеп йөргән чизи күтүләр. Юк, чынлап эшләгәнем юк. Инде һәр чак уйлыйм, менә иртәгәдән язалам фитнеска дип. Ну, әлбәттә моңарчы фитнеслар ябык булдылар. Менә хәзер инде ачылдылар, но уйларыбыз инде. Лишний килограммнар җыя башласам точно уйлыйм инде мин аны. Ну, пока юк икән дә нормально. Ну, бала белән бит ул теге вес набирать итеп булмый. Ул ничек йөгерә? Мин дә шулай йөгерәм, шуның өчен зарядка шушы инде миңа. Җаным миңа гына, бары миңа гына, ачам йөрәгемне, бары сиңа. Җаным миңа гына, бары миңа гына, шишәм серләремне, бары сиңа гына. Туган тел милли премия лауреаты Равиль Шарапов. Бик зур рәхмәт.
Миңа мı bu? Bora benim köpek zubashist kutur. Ник сайрыйлатып сандуғаш, шешкесін қиғанда алмағаш, ник құтты мәхәббет бураны, сүйерге хақларым болмағаш. Ник сайрыйлатып сандуғаш, шешкесін қиғанда алмағаш, ник құтты мәхәббет бураны, сүйерге хақларым болмағаш. Hürmetli Tuğan Tel телеканалының сыр типіне тапшырын тамашашылары сезін қаршығызда талантлы, яш, һәм инде әлбәттә икесе дә бик шибәр. Исемнәре белән дә туры килгән Зенира, Ризат, Рамазановлар. Күрдегезме фамилияларны, исемнәрне дә зылар. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр барчагызга. Саумысыз, исәнмесез? Безнең кайфлар шундый күтәренке инде, шуңа инде без менә һәрбер артистны шулай сагынып көттек һәрберегезне, әйме? Бу концертны сез дә бик шулай көткәнсездер, әйме, сагындыргандыр. Шундый вакытлар күп булды, озын-озак ял итәргә, нәрсәләрдер эшләргә. Сезнең нинди яңалыклар бар икән? Нинди яңалыклар? Сертификат тапшырында серләрне сөйлисе килә инде, Алла бирсә, майында бөтен серләрне белерсез. Әйе, шуңа күрә яңалыклар ничек инде концертлар токтап торган мәлдә, ничек дип әйтик инде, өйдә кызны быел җырлар яздырабыз, әйме? Кырга кертик, кызны беренче класста укыйбыз. Тешкә брекетлар куйдырдым, тешләрне. Шәп. Әйе. Шуннан нишәдек, ашырга пешерә башладык, бәлеш пешерергә өйрәндек, бәби ясарга өйрәндек. Менә шунысы белән бик тә котлыйсым килде. Үзегез әйткәнне көттем, әлбәттә инде котлыйм. Бу бик тә зур вакыйга. Кеше тормышында исән имин генә Аллаһы бирсә күтәреп, исән имин генә җиңел генә табырга. Зиннәр рәхмәт, бик зур рәхмәт. Ничек соң Зиннәр үзеңне яхшы хис итәсең? Аллага шөкер, туган якларда айрыша үземә җиңел, рәхәт, һавасы рәхәт дитәйме? Башкортстан һавасы үзенә күрә инде, җырлыйсы килә, биисе килә, шәшкәләргә күмеләсе килә, шуңа күрә бик шәп. Тамашачылар шәп, шундый тамашачылар да менә концертларга сусаганнар, бик җылы каршы алдылар. Рәхмәт Туган Тел телеканалына, рәхмәт оештыручыларга, бик зур, бик матур концерт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Шундый позитив дулкыннардан әлбәттә инде башкачарак сорауларга биреп китәсе килә, чөнки сез иҗади гаиләме, сез эштә дә, сәхнәдә дә гөл бергә. Айрым турасы килгән чаклар бармы? Минуслары һәм плюслары бергә шушылай иҗади гаилә булуның. Айрым торырга дип аваз сакасын, бергә торырга язсын инде, ләкин теге әйтәм әйтәм, кешеләр бит инде айрымда торып карый дип, мин бер көнгә авылга кайтып киткән вакытлар булды. Теге аны теләп түгел инде, эшләр буенча уже кичкә таба, әйтәм, Зиннәр хәлләрең ничек? Баланың хәлен ничек? Зиннәр әйтә, ай, мин сез яши алмыйсың инде, и с тобой плохо, и без тебя неплохо, да хорошо дигән булып шуңа күрә. И с тобой плохо, и без тебя плохо дип көләм мин айрым. Бергә яшәргә язсын инде, теге гаилә дуэты булгач, ул кеше янына чыгып ана показуха булырга тиеш түгел. Әлбәттә, кеше бөтен нәрсәне күреп тора, рингит шикелле тамашачы яратып яшәргә язсын. Җырлаганда соңгы тапкыр җырлаган кебек, җаныбызны, тәнебезне бирер эшләрбез дип шулай сүз бирдек. Менә бүген дә шундый чыгыш ясадык, мен Зиннәрне хәтта күтәреп, теге сәхнәдән алышып китте. Чөнки без шухалы бер-бер, минең рәхмәтле, без бергә күтәрелдек, минем тормыш иптәшем, мине күтәреп кенә йөртергә дә әзер. Мин карап торам да, әллә инде бу шундый вакытлыча гына паузалар, әйме бу гаиләгә шул хәтлек мәхәббәт, шундый яктык хисләр өстәгән, субханалла, күзләр тимәсен. Бирапна карайлар торды, шуңа күрә сагындым. Менә сире нәрсәдә икән, без бөтен серләрен дә ачабыз. Тагы ике сине нык сокландырган һәм сезнең яшәешкә сиңа җиңеллек биргән аның сыйфаты. Менә шул шаян булу җиңеллек бирәдер, чөнки әйтәм бит, без даже теге узак әйткәләшеп тә торган вакытлары юк, мине burada алып китә берәр юмор белән, берәр нәрсә белән. Ул бик ярдәмчел, менә шул ягын яратам. Аңа төнге сәгать 3тәме, 4тәме кем генә шалтыратсын, күршеме, ул чит кешеме, ят кешеме, ул бөтен кешегә ярдәм кулы сузырга әзер. Һәм инде ул шын ират, теге әйтәләр бит, замужем дип. Аллага шөкер. Ай, маны үзе ясаганда мактарга ярамый ди. Мин китим генә. Димәк, юморист, әйме, юмор яратучан һәм инде гаиләдә дә аның шушы сыйфаты сиңа ярдәм итә. Ярдәмчел һәм өченчесе кешелекле ул, ярдәмчел, кешелекле, шаян, шук, шундый. Ризат, сиңа чират, син дә Хәзинәнең 3 сине нык сокландырган сыйфатын әйтеп китергә тиешсең. Яраткан тормыш иптәшем, менә дигән әни, менә дигән тәмле иттереп ашырга пешерә, сердәшем, киңәшем, яратканым бердән-берем, без тебя не могу, I love you. Ey ömürnün aldığını minutlары, gitmezke deyip girdi kilgіз.
Айдар Галимов башкаруындагы җырдагыча бик бәхетле итсен безне һәр минутыбыз. Шушы матур шаулап, гөрләп барган концертларыбыз инде һәр даим дәвам итсен, чөнки һәрбер җыр, һәрбер чыгыш, һәрбер концерт ул кеше күңеленә шундый шифа, шундый дәва дусларым. Шуның өчен Туган тел телеканалы концертлар белән һәм инде әлбәттә сер итеп кенә тапшыру Роза Хайруллина белән һәр даим бергә булыгыз, чөнки без чын күңелдән, ихлас йөрәктән сезгә бары тик позитив, энергетика гына һәм инде иң кызыклы матур мизгелләрне генә һәр даим бүләк итәргә чын күңелдән әзербез. Хәерле кичләр, Айдар Ганиулов. Хәлләрегез ничек? Хәлләр барыбызның ничек шулай бик артык зарланасы да килми, бик мактандырылып та түгел хәтле. Ну, тормыш шулай дәвам итә. Үтәргә кирәк, нинди булса да атларга, тырышырга, үз эшеңне эшләргә, үз урыныңда нинди дә булса файда китерергә тырышырга. Сезнең турда әгәр дә кино төшерергә дисәләр, сез ул кинога нинди исем бирер идегез? Һәм ниндирәк герой ролен башкарыр идегез? Минем инде булай да һәрбер 30 ел эчендә һәрбер елым үзе бер кино кебек булды һәм аның һәрберсенең һәрбер программаның үз исеме. Монсы инде нәрсә дип әйтергә? 30 елдан соң ул һаман әле нәрсәдер эшләргә тырыша дип атасаң узын булыр инде. 30 ел тормыш дәвам итә дип атар идем. 30 ел сәхнәдән соң да тормыш әле ныклап дәвам итә дип атар идем хәтта. Барысы да алда әле дип әйтеп куйар идем. Нинди хәлләр менә сезнең шыгырыгыздан чыгара менә шундый нәрсә булса сезнең ачугыз килә? Ну, миңа дөрес әйткәндә эштә булса, кайдадыр булса, җавапсызлык, теге безответственность дигән сүз бар бит. Ваемсызлык, шул хәтле теге эш өчен янып тормаган кешеләр кая күңеленә теге кырган чаклары бар, дөрес әйткәндә. Мин ул вакытта эндәшми һәм ачуламый кала алмыйм. Елмайып торып, карап тора алмыйм андый кешеләргә, дөрес әйткәндә. Рәхмәт сезгә җавапларыгыз өчен. Без инде әлбәттә сезне яратып, хөрмәт итеп, киләчәк яңа еллар белән котлап, бары тик исәнлек, иминлек һәм әлбәттә бәрәкәтле, матур, мул иҗади тормышлар телибез. Рәхмәт сезгә дә шуны телим, барысы яхшы булсын, барысы яхшы булачак. Беркайчан да өметне үзмик, ышанып яшәргә булсын. Сихерле төн булдымы, сине өзелеп яраттым. Китсәң дә, кичсәң дә диңгезләр, ярату барысын тигезләр. Янәшә барырлар, ышанам, язмышта без салган бар эзләр. Китсәң дә, кичсәң дә диңгезләр, ярату барысын тигезләр. Янәшә барырлар, ышанам, язмышта без салган бар эзләр. Шулай итеп, дуслар, Туган тел телеканалының ТТ милли премия 2020 тантанасы шаулап, гөрләп узып та китте. Бу сәхнәләрдән төшәсе дә килми әле, дусларым. Мондагы яхшы шундый атмосферадан бер дә аерыласы килмим. Мин уйлыйм, шушы сәхнәләрдә чыгыш ясаган һәрбер артист һәм инде залда җыр-моңга сусаган һәрбер тамашачы үзенең күңелләренә яхшы күтәренке кайф, позитив энергетика алгандыр дип. Киләчәктә дә Аллаһы буйырса, сау-сәламәт булып һәммәбез дә концертларыбыз һәр даим булып торып, инде күңелләребезгә дәва һәм шифа биргән җыр-моңнарыбыз, тамашаларыбыз дәвам итсеннәр. Мин инде үз чиратымда Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының алып баручысы Роза Хайруллина сезгә яңа елларда сәламәтлек, иман байлыгы, күтәренке кайф, яңа ниндидер ачылышлар, яңа проектлар, яңа идеялар, һәр гаиләгә иминлек, бәрәкәтле, матур, мул тормышлар телим. Мин сезне чын күңелемнән яратам, дусларым. Бергә булыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк.